Эфирда апас хәбәрләре. Студияда Гөлнара Сыңгатуллина. Хәерле кич, исәнмесез? Без сезне районда узучы иң соңгы яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Чыгарылышыбызның төп темалары. Ура авылга проекты балаларга күңелле, файдалы ял бүләк итә. Районга республика рәисе ярдәмчесе Тимур Сөләйманов килде. Агроактив хуҗалыгы республикада иң югары нәтиҗәләр күрсәтә. 1 гектарыннан 62 центнер уңыш бирүче Арыш кырыннан безнең репортаж. Иман һәм бердәмлек. Бырнаш авылы мәчете 30 еллык юбилеен каршылады. Җәй авыл рәхәт. Шушы көннәрдә районга Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе, алдынгылар хәрәкәтенең республикадагы бүлеге җитәкчесе Тимур Сөләйманов килде. Ул район башлыгы белән берлектә Морзалар авылында Ура авылга проект саларында ял итүче балалар белән очрашты. Толырак итеп Гөлназ Вәлиева сөйләр. Морзалар авылы мәртәбәле кунакларны каршы ала. Биредә Ура авылга проекты кысаларында үтүче җәйге лагерьнең 5нче көне. Гомумән аның барышы, эшчәнлеге белән танышырга, балалар белән күрешергә дип Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе, алдынгылар хәрәкәтенең республикадагы бүлеге җитәкчесе Тимур Сөләйманов һәм район башлыгы Раджи Ханшин килгән. Очрашуда шулай ук республика медиасында эшләүче һәм яшьләр тормышына битараф булмаган җәмәгать эшлеклеләре дә катнаша. 3нче ел безнең районда Ура авылга дигән проект эшләп килә. Әлбәттә, инде ул вакытка инде без теге үзебезчә компетенцияларда җыйдык. Бүген көндә әйтеп китәсем килә. Ура авылдан башка һәрбер мәдәният йортларында Апас районының авылда рәхәт дигән проекты да эшләп килә. Бүтән 51 мәдәният йортында авылда рәхәт проекты булса, 3 мәдәният йортында Ура авылга дигән проекты була. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә сезгә, Тимур Җәүдәт. Шуннан да менә бу проектка карата ничектер авылны яңадан уяндыру хисе балалар гына түгел, кайткан балалар гына түгел, әле безнең авылның авторитетлары да, безнең имамнарыбыз да, җитәкчеләребез дә җыелышып, ниндидер үзәнечле берәр төрле күренеш, ниндидер бер йолдызчык барлыкка килде дип әйтәсе килә. Кичкенә авылдан карамастан, бүген көндә 60-ка якын монда бала. Бик зур рәхмәт. Айрыклы ухалчы сезгә, сезнең командагызга, чөнки ул чынлап уртак эшебез. Яңа буын кешеләрен, яңа буын балаларын тәрбияләү. Монда администрациянең эше зур, сезнең командагызның эше. Әлбәттә, әти-әниләргә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Авыл халкына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки безнең республикабызда 1000-нән артык авыл бар. Авыл хуҗалыгы бар. Тик 45-тә генә Ура авылга проекты эшләп килә. Димәк, менә сезнең авылыгызның үзенчә бер яме, көче, дәрте бар һәм ул магнит буларак менә тартып кайтарды Ура авылга проектын бирегә. Bir вакыт китәм дигәндә тышты күзем басмага карасам. Бер куркыныч хатын утырган басмада көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак берлән утыра, тузгыган сачын тарап, сачларын үргәч тарап. Сикерде тышты суга ул, шумды да китте, тәмам юк булды күздән шунда ул. Сине туган тел аркала. Биредә мастер-класслар тәкъдим ителә. Райондашларыбыз мич кыймагы пешереп сыйлый, милли алкалар, түш бизәкләре, чулпылар ясау серләре белән уртаклаша. Тирә-як гөр килеп тора, шат авазларга күмелә. Бу көнне балалар өчен лагерьда сабан туй оештырыла. Алар кадак такага, капчык киеп тә, йомырканы кашыкка салып та йөгерә, чүлмәк тә вата, киянтәгә зур чиләкләр элеп тә, зур аяк киемнәреннән дә җилдерә. Я из Казани. Мне здесь очень нравится. Приезжайте в Ура авылга.
Этот лагерь мне очень понравился. Каждый день что-то новое. Каждый день здесь мы сами готовим еду. Очень круто. Приезжайте. Я Вахитова Амина. Я приехала сюда из Казани. Это лагерь Ура-Ауга, Марзаларда в Пастовском районе. Здесь каждый день что-то новое. Мне здесь очень нравится. И в следующий раз я обязательно тоже снова приеду. У нас было много мастер-классов. Мы готовили, делали корзины, делали кисточки для нанесения масла на сковородку. Также мы много веселимся, танцуем, поем и занимаемся полезными делами. Мен Шайдулин Халил, біз бір ғайладан келдік матур лагерға. Біз мұнда бик теләп келдік, мұнда бик яқшы. Біз мұнда уже 5 күн жүрдік. Мин Казандан. Мин кайтым әбигә һәм бабайга. Миңа здесь бик ошый. Жай, ауыл, рәхәт, әби, бабай, рәхмәт! Мин бу Ура-Ауылга проектында медийщик булып эшлим. Һәм инде бу проект миңа бик каты ошый. Беренче булсам да миңа да бик каты кызыклы бу проект. Һәм шушындый проектлар күп булсын иде. Без балалар белән бергә уйныйбыз, флешмоб өйрәнәбез, татарча яңа сүзләр өйрәнәбез. Мин үзем дә өчен татар булсам да яңа сүзләр белдем, өйрәндем. Миңа да бик кызык дөресен әйткәндә. Шуңа күрә бик ошый, бик матур проект. Карагыз, нинди матур күренеш. Җәй, авыл, рәхәт, балалар. Менә шундый җәй көне авыл булырга тиеш тә дип уйлыйбыз. Аның өчен Ура-Ауылга проекты барлыкка килде. Ул Татарстан Республикасы рәисе каршындагы телләр комиссиясе ярдәме белән булдырыла. Зур рәхмәт Рөстәм Нургалиевичка, Марат Готовичка, Айрат Габлухатовичка бик зур рәхмәт. 15 районда менә шундый бүгенге көнне күренеш. Балалар төрле яктан авылларга кайта, әби бабай янына кайта. Һәм күңеле итеп бер атна монда уздыра. Устаханәләр, уеннар, сабантуйлар. Менә бу бөтенесе минемчә балаларда туган телгә карата, туган авылларына карата кызыксыну, мәхәббәт хисен уята. Бүген без Мырзалар авылында инде, авылда Ура-Ауылга дигән проектында алдынгылар движениесі белән бергә үткәрелә торган Шәһәр районыбызда. Быел безнең 3 авыл тәскилә калган авылларда безнең үзебезнең районда башкарылган проект, Рәхәт авылы дигән проект үтә. Бу проект инде безнең булган яшьләрнең авылга кайткан, шәһәрләрдә нәтиҗәсе томнары белән ул яктан булган кайткан егетләрне берләштереп безнең булган телгә карата, ушкалларына карата, арсуларына карата ничек татар арсуларын төшерү буенча инде татар культурасын авылда бузган культурага бәйләштерә торган бер проект. Шуңа тәэсир барысына бик зур рәхмәт безнең рәисебезгә Рөстәм Нургалиевич Бенихановка. Ура-Ауылга проекты районда 3нче ел рәттән тормышка ашырыла. Быел ул Әҗем Мырзалар Табар Ширкәне авылларында үтте. Бу гади ял итү урыны гына түгел, телебезгә, тарихыбызга, гореф-гадәтләргә хөрмәт тәрбияли торган мөһим проект. Шушы көнне республика медиасында эшләүче һәм яшьләр тормышына битараф булмаган җәмәгать эшлеклеләре катнашында пресс-конференцияда үтте. Ул яшьләрнең мәгълүмати киңлектәге роле, аларның социаль челтәрдәге активлыгына, аларны берләштерү, аралаштыруга багышланды. Аграктив хуҗалыгы республикада иң югары нәтиҗәләр күрсәтә. Аграктив хуҗалыгында бүгенге көндә басуда 4 комбайн эшли. Хуҗалык хезмәтчәннәре 250 гектар мәйдандагы арпа басуын җыю эшендә. Республикада иң зур күрсәткечләр дип әйтергә килә. Республика буенча 45 центнер булса, бездә, например, 62 центнер белән бара бүгенге көндә. Менә кызгы будай инде без на круг 65 центнер белән битердек. Ул тоже бик югары күрсәткеч, андый күрсәткечләр республикада тоже бик әз. Аграктив хуҗалыгы җитәкчесе урынбасары Фәргать Сибгатуллин сүзләренчә, кызгы будайны җыю инде тулысынча төгәлләнгән. 400 гектар мәйданнан гектарына уртача 65 центнер уңыш алынган. Арпаның да уңышы югары. Бүгенге күрсәткеч гектарына 62 центнерны тәшкил итә. Без бүген менә 250 гектарлы арпа кырын сугып ятабыз. Без инде менә бу көнгә кадәр кызгы будайны сугып битердек. Кызгы будайларның уңышлары яхшы булды, Аллага шөкер, 65 центнер белән битердек инде на круг. Менә арпа ва килгәндә арпа безнең тоже 62 центнер бара бүгенге көндә. Но үзегез белгәнчә һава шартлары начар булып, безнең инде җаңгырлар күп җавы белән, уркы бераз әкенрәк бара.
Ну, менә бу көннәрдә арпаларны тагы 2 көн арпа сугасы калды инде. Арпаларны сугып бетереп, инде Алла берсә язгы бодайга тырырга кирәк булар инде. Менә һава шартлары авыр булуга карамастан, менә җегетләр иртәдән кичкә кадәр кырда инде бөтенебез. Шушанда ашатабыз, эчертәбез. Кичке сәгать 9-га кадәр эшлибез инде, хәлдән килгәнчә. Шуңа күрә уңышлар әйбәт, но уборкалар авыр бара. Нәрсә дип әйтим инде, нәрсә генә булса да бу үстергән уңышларны безгә инде алып бетерергә. Быелгы һава шартлары урып җыю эшләрен катлауландырган. Яңгырларның еш явы аркасында басуга техника чыгару мөмкинлеге шикләнә. Эш темпы да бераз акрыная. Хәзер хуҗалыкта арпаны җыеп бетерүгә якынлашалар. Аннан соң язгы бодай басуларына киргә планлаштыралар. Урып җыю чорында хуҗалыкта яшь белгечләр дә актив эшли. Шүребураш авылыннан Илмаз Муратов Апас аграр киллиятен тәмамлагач, хезмәт юлын агроактивта башлаган. Ул уку вакытында практикасында шушы хуҗалыкта узган. Агроактив хуҗалыгында эшлим. Аллага шөкер, уборкалар менә армия хәтлектә укуларны бетереп практикада башлаган ек шушы хуҗалыкта эшләргә агроактивта. Хәзерге вакытта хәтлек Аллага шөкер бик әйбәт кенә матур гына эшләп йөрибез. Армияларга озатып җибәреп, армияда мине каршы алып шушында эшкә алдылар инде. Бик зур рәхмәт. Мен шушы КамАЗда эшлим инде, уборкада йөрибез инде. Хуҗалык хезмәтчәннәрен алдада шактый эш көтә. Иң мөһиме, һава шартлары мөмкинлек биргән. Һәр көнне нәтиҗәле файдаланып, уңышны вакытында һәм югалтуларсыз җыеп алу. Иман һәм бердәмлек. Бырнаш авылы мәчетенә 30 ел. Юбилей чарасында тирә күрше авыл имамнары, игъанәчеләр һәм күп санлы авылдашлар катнаша. Бүген 30 ел вакыт үткән һәм без ышаныч белән әйтә алабыз. Бырнаш мәчете авылның йөзе, халыкның иман ноктасы, күңелләрне берләштерүче изге урын. Мәчетнең төзелү тарихы районда иң абруйлы шәхес. 14 ел дәвамында Апас муниципаль районын җитәкләгән Рәшит Нәҗип улы Захидуллин исеме белән бәйле. 1996 елның 22 ноябре Бырнаш авылы һәм тирә-як төбәк халкы өчен истәлекле дата булып тарихка кереп калган. Нәкъ шул көнне авылда яңа мәчетнең ачылу тантанасы узды. 30 ел вакыт узган. Юбилей чарасында тирә күрше авыл имамнары, игъанәчеләр һәм күп санлы авылдашлар катнаша. Кунакларга авыл тарихы, мәчет төзелеше турында кызыклы мәгълүматлар тәкъдим ителә. Айруча тәэсирлесе 1996 елдагы ачылыш тантанасыннан калган тарихи видеоязма. Ул замандагы шатлыклы йөзләр, беренче азан тавышлары бүгенге көнгә кадәр сакланып калган. Узак еллар мәчетсез яшәгән халык өчен бу әби-бабалар юлына басу, тамырларга әйләнеп кайту була. Рәшнәҗ мине бүгенге көндә районда легендар личность. 15 ел буе район башлыгы булышкан кеше. Барыбыз аны горурланабыз. Ул эшләгән вакытта төзелгән юллар, сулар, мәктәпләр, башка социаль культура объектлары дип әйтик. Бөтенесе бүгенге көндә бик матур хезмәт итеп килә. Рәшнәҗ сезгә шушы форсаттан файдаланып рәхмәт әйтәбез килә. Барс өчен сезнең командада эшләү, сезнең тәҗрибә аша үтү безнең өчен бик зур дәрес булды. Бүгенге көндә сездән күргән, сездән ишеткән әйберләр белән хезмәт итеп киләбез. Мәчет ишекләре һәрвакыт ачык булсын. Безнең районда барлы 56 мәчет эшләп килә бүгенге көндә. Барсында да хезмәтләр бар. Районда менә быел яңа хәзрәт куелды бездә мөхтәсиб хәзрәт. Мәчетнең төзелү тарихы районда иң абруйлы шәхес Рәшит Нәҗип улы Захидуллин исеме белән бәйле. Аның тырышлыгы, оештыручанлыгы һәм туган авылына карата шиксез мәхәббәте аркасында хыял чынга аша. Рәшит Нәҗип улы 2005 елдан 2019 елга кадәр район башлыгы вазифасында хезмәт куйды. Аның өчен Бырнаш һәр вакытта да айруча кадерле булып кала. Үзенең тырыш хезмәте, кешеләргә игътибары һәм олы йөрәге белән ул күпләргә үрнәк булды. Бырнаш авылы мәчетенең 30 еллык юбилей тантанасына килүе дә чарага аерым мәгънә өстәде. Бу олы шәхеснең үз башлангычларына тугрылыгын күрсәтә. Башта без аны агачтан корабыз дип йөрдек, хыялланып. Аннары без мәйтәм агачтан булмаенды, утып үзедә, тресе булса шуңа күрә кирпичкә тотындыганнар. Мен дә әйтәсем килә. Менә авылда эшләмәгәнез калмады инде безнең.
Gazın kırtıptık. Utların yaşadık. Mektebin köçürüp koyduk. Meşitin kurduk. Klubun kurduk. Bütün aylarında yolların yaşadık. Rayonның имам мөхтәсибе Рәис хәзрәт Нигъмәтҗанов шулай ук изге теләкләрен юллады. Бик күркәм очрашу, чыннан да 30 еллык тарих без мөнәббәтле шушындай мизгелләрдә, шушындай бер якты мәчетләрдә, шушындай җирләргә килеп үзгә дигәндә, әлхәмдүлилләх, безнең тарихка карасак, мөхтәрәм җәмәгать, безнең гомер-гомергә татар халкы динле булган, мусульман булган, мәчетле булган дигәндә, һәм шушы мәчетләрдән гомер-гомергә азаннар яңгырап торган. Юбилей чарасында күп санлы игъанәчеләр катнаша. Алар һәрвакыт Аллаһ йортына ярдәм кулы суза. Бунда инде әйтеп үтәсе килә Рәшит Нәҗиповскә, башка безнең муллаларга, исән булганнарга, бакыйлыкка киткәннәргә бик зур рәхмәт. Монда гел мине искала инде Җәүдәт абый. Мин аны артык теге өнәп бетермим, потому что безнең бик күп кешеләр, менә Фәнис, Рафаил, безнең Миннур абый малае, Марат, аннары башкалар бик күп, менә Альберт гел ярдәм итә, бик күп әйе. Шуңа күрә гел теге искалып тормасагыз да бик була. Сезгә менә бик зур рәхмәт. Бүген бәйрәм оешты. Очрашуда якташыбыз язучы Хәбир Ибраһимов мәчеткә багышланган шигырьләрен укып, залдагы һәркемнең күңеленә кагылырлык хисләр уятты. Урманыма чыгып китәм. Ишәнгә батып тиздән, таллар килеп, бу абзыйның киткәне дә юк бездә. Кемдердер җиңел генә ташлый да китә җирен. Ятим калган нигезләрне кычыткан каплый, сири. Андый хәтәр тайплылар булмады инде миннән. Бырнаш авылы мәчетенә 30 ел. Бүген Бырнаш мәчетенең манарасыннан яңгыраган азан онытылмас тарихның дәвамы. Ул безне намазга чакыры, ул безне берләштерә. Мәчет динебезне саклап калучы изге урын булып тора. Моны төзегән вакытта шул бәйрәм көнендә безнең авыл хатын кызлары җыелып, мәктәп интернатында билмәннәр ясадык, килүче кешеләр күп булды. Шуларга табын хәзерләдек. Бик күңелле булды ачылышы да. Без ул вакытта пенсиядә булсак та, пенсиядә булмасак та, булмаганнар да җыелып, bütün авыл халкына бик зур шатлыклы, бәхетле мизгел булды. Бу мәчетнең 30 еллыгы бер үзе бер тарих инде. Менә әле күптән түгел генә шушы мәчет ачылган шикелле, хәтердә инде 30 ел үтеп тә киткән. Ну, мәчет инде ул чордагы шикелле түгел, матурайды, байды, яктырттык, мәчетне эчтән тыштан да яктырттык. Халык мәчеткә Аллага шөкер җәри, җомга намазларын үткәрәбез, илә намазларына киләбез, азан тавышлары яңгырап тора авылда. Инде 50 еллыгында, 60 еллыгында үткәрергә язсын. Biz bulmasak başkalar gelirler, başkalar ötkersinler. Sağlıkta, esenlikte, sağlıkta tağın şıraşırga yazsın. Апас, Койбыш, Буа, Тәтеш, Кама тамагы районында яшәүчеләр игътибарына. Алтын кул профессиональ тәрәзәләр урнаштыру, югары сыйфатлы материаллар, вакыт белән сыналган технология һәм әлбәттә инде безнең осталарның алтын куллары. Менә ни өчен Алтын кул оешмасының пластик тәрәзәләрен сайларга кирәк. Алтын кул, йортыгызның ныклы чыганагы. Телефон 893 93 96 90 91. Мальчишки называют меня слабым. Сын, настоящая сила, она внутри. Она в знаниях, отваге, упорстве, любви, памяти и в нашем единстве. Сила в каждом из нас и в том, что мы делаем вместе. Выборы депутатов Государственной Думы. Твой голос – сила России. Я вам кое-что расскажу. Во-первых, да, это реклама. Во-вторых, совсем скоро кино закончится и появится вопрос, куда в следующий раз. Ну а главное, что
что закончится фильм, но не твоя пушкинская карта. Проведи день на культурной ноте. В театре, в музее или в концертном зале. Веди себя культурно. Сильная Родина начинается с тебя. Хватит сомневаться. Заключи контракт в Татарстане на рекордных условиях. Зарабатывай до 8 миллионов рублей в год и получи 3000 льгот. Успей до окончания действия повышенных выплат. Сынок, как дела? Будьте внимательны. Мошенник может забрать самое дорогое, что у вас есть – ваших родных. Эй, ну как? Выбрал родителей? Нет, пока хотят пожить для себя. Не нагулялись еще. Им же сначала надо на ноги встать и накопить на квартиру. Тогда и поговорим. Хорошо, что дети не ждут идеального момента, чтобы появиться на свет. Лучшее время стать родителями сегодня. Узнайте о мерах поддержки семей с детьми на сайте национальныепроекты.рф. Национальные проекты России. Апаста 4-нче һәм аннан да соң баласы туган гаиләләргә 200 мең сумлык акчалата сертификат тапшырылды. Әлеге ярдәм район бошлыгы Айрат Җиһаншин тәкъдиме белән 2026 елның 1 гыйнварыннан гамәлгә керә. Районда бүгенге көндә бу сертификатка 4 гаилә ия була. Районның ЗАГС бинасы әлеге сертификатны алу чарасы биредә оештырыла. Тантанага быел 4-нче балаларын алып кайткан апаста яшәүче Рамил һәм Гүзәл Гатиятовлар һәм Дәүш авылыннан Динар, Рамилә Галләмовлар гаиләләре килгән. Сезне чын күңелдән район башлыгы Айрат Җиһаншин исеменнән һәм шәхсән үземнең исемнән шушындый матур, шатлыклы мизгелләрегез белән котлап китәргә рөхсәт итегез. Инде әйтеп китергәнчә 2026 елдан район башлыгы тарафыннан 4-нче һәм аннан соң туган балаларга 200 меңлек сертификат тапшырыла. Бүген инде без шушы сертификатны безнең Галләмовлар һәм Гатиятовлар гаиләләренә тапшырачакбыз. Гаилә ул һәр кеше өчен дә иң кадерле, иң кыйммәтле һәм иң кирәкле булган әйберләрнең берсе дип уйлыйм мин. Чөнки тормышыбызда нинди генә хәл булса да, сөенечле булса да, бераз моңсу булса да, без иң беренче булып кайтып, үзебезнең өйдәге гаиләбез белән уртаклашабыз. Һәм инде ул гаилә ул безнең районыбызның, республикабызның һәм илебезнең киләчәге. Тантаналы мизгелләр 4 балалы Гатиятовлар һәм Галләмовлар гаиләләренә 200 мең сумлык акчалата сертификатлар тапшырыла. Без Гатиятовлар гаиләсе 2007 елның 10 августында әйләнешкән идек. Бу көндә безнең 4-нче эш кыздан соң 4-нче улыбыз туды. Үзебез апаста яшибез. Biz 2013 yılda kavuştuk. Ailemizde 4 bala. Allah kızımız 2013 yılda tuda. İkinci kızımız 2015 yılda. Üçüncü balamız 2018 yılda. Bu yıl 2026 yılının iyun ayında 4. kızımız dünyaya ağız saldı. Biz elege sertifikatını alıp bilen bek gururlanabız. Rayonun yetekçilerine rahmetimiz çeksiz. Aile bilen şulay elege Көнгә кадәр эш буын бергә гомер итәбез. Малтуар асрыйбыз, сөтчелек белән шөгыльләнәбез. Авыллардан сөтләр җыябыз. Үзем балалар бакчасында кеше тәрбияче булып эшләдем. Әлеге вакытта бала ялында. 2026 елдан башлап район башлыгы Айрат Җиһаншин тарафыннан 4-нче һәм аннан соң туган балаларга 200 мең сум күләмендә сертификатлар бирелә. Бу сертификатларны быел 4 гаилә алды. Шушы сертификатларны без һәр вакытта да шундый матур ЗАГС бинасында тапшырабыз. Гаиләләргә матур иттереп, аларга матур изге теләкләребезне теләп, гаиләләре тулы булсын өчен, балаларын исәнлектә, саулыкта, исән-сау гына бергәләшеп, үстереп, аларның рәхәтләрен күрсен өчен.
Балачакта кырдан кайтып кирмәдек. Башак, кышыткан, ишерек бәрәңге җыйдык. Әти юк, әни сырхау иде, дип искә ала үткәннәрен 4 илдә яшәүче Зәкия Вафина. Шушы көннәрдә ул 90 яшьлек юбилеен каршылады. Туган көне белән котлап, Ак әби янына балалары, якыннары, туганнары, дуслары, күршеләре, авылдашлары җыелды. Җитәкчеләр дә килде. Зәкия әби Вафина Дүртиле авылыннан 90 яшьлек юбилее белән котларга аның янына район башкарма комитетының эшләр идарәчесе Ринат Гыйльфанов, Ишеева авылы җирлеге башлыгы Ринат Саддинов килгән. Хөрмәтле Зәкия Бәдретдин кызы, сезне Алла бәйрәмегез 90 яшь юбилеегез белән чын күңелдән котлыйм. Җир йөзенә иң матур теләкләремне җиткереп, сезгә нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, хәйр-хәсрәт көннәр якыннарыгызның күңел җылысын тиеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүегезне телим. Алла хөрмәтле район башлыгы Айрат Бутгар сыйганышын. Авыл Советы җирлеге Советы исеменнән, шәхси үземнең исемнән сезне юбилеегез белән сезгә исән саулык, сәламәтлек телибез. Һәм дә менә бүгенге көндә кебек матур иттереп мәшәттә булар артында үтергәнсен. Киләчәктә балаларыгызның, буныкларыгызның кадерен белеп, исән сау гына, матур гына яшәргәсен сезгә. Илаһи Раббим, таңгыз еллыгына килгәсен сезгә. Менә шушы хөрмәттә менә безнең исемнән сезгә матур гына бер еллыгына юрган. Теләгәтәбез, матур иттереп тәрәнәгә торсын. Салкын кыш көннәрендә безне искә алып. Бала чактагын җаным сөйләрлек түгел инде безнең. Кырдан кайтмадык, башак җыеп, кечеткән җыеп, әсрәк бәрәңге җыеп, бала чактагы безнең бик начар кәри килде. Семьябыз бик күп зур иде. Яни сырхавые, әти юк. Менә төрле җилләр исте. Зәкия Вафинаның хезмәт юлы авыл хуҗалыгы өлкәсе белән бәйләнгән, гомере эшләп үтә аның 50 ел ферма мөдире вазифасын башкара. Даярка җитешмидер, икешәр хатын менәдер, сишене башлый алмадым. Мин эшләгән дәврдә 50 ел эшләдем. Сишене башлый алмадым. Шул иртә кичкене ашадым. Көндез сишене алмадым. Зәкия әбинең урыны һәр чак түрдә, тирә-якта хөрмәт итәләр, яраталар анан. Юбилее белән котларга да өй тутырып, балалары, якыннары, туганнары, күршеләре, авылдашлары җыелган. Әби бүгенге көненә шөкер итеп яши. Малайларым атна саен кайталар, Аллага шөкер. Бөтен эшне эшләп китәләр. Күршеләрем бик яхшы. Керәләр, чыгалар, хәлемне беләләр. Рәисе кичтә керә, иртәдә эшкә киткәнче, больница киткәнче кирип чыга торалдыңмы дип. Аллага шөкер, күршеләрем бик яхшы. Диләпер инде һәр көнне җаныма килмичә калмый. Күршем тоже рәхмәт аларга. Яни безне инде кичкенәдән тәртипле, акыллы хезмәтче эшән булып үстерергә тырыштым инде. Ну, яни ның сүзеннән хәзер дә чыкмыйбыз инде. Яни безнең өчен инде ул алтын. Тагын кеше кимәгәнне кидерттереп үстерде инде. Кеше ашамаганны ашаттырып безнең өчен яшәде инде. Яни иде бик сирәк күрдек инде ул гел фирмадайы. Ятине дә күрмәгән, яти дә шулай гел иртә торып торадыр, яни белән яти дә юк инде. Шул кайтсалар абит вакытында андый кич белән җыклар алынган. Гел эштә инде алар, без иде Әйбәт яшәдек. Атна сайын үзебезнең машина барды, Мәхфирүз исән чагында атна сайын килеп хәлен белеп китәдер. Теләге инде исәнлектә, саулыкта яшәп, йөзгә җитәргә дим инде мин ананы. Әби бер үзе генә яшәсә дә ялгызлыкны тоймый, якыннары гел аның янәшәсендән. Әле ишек алдын тутырып тавыклар асрый, аларны карап, хуҗалык эшләрен башкарып, изге теләктә гомер итә. Хөрмәтле райондашлар, бүгенге тапшырыгыбыз ахырына якынлашты. Мин исә сезнең белән саубулашам. Бар эшләрегездә уң булсын. Исәнлектә күрешик. Апас хәбәрләре.